Арыслан бик матур, акыллы һәм гырур песи. Шуңа күрә аны хайваннар патшасы дип атыйлар да. Арыслан юлбарыстан кечерәк. Аның авырлыгы 170 килограммнан 230 килограммга кадәр. Гәүдә озынлыгы 2 метрдан артык. Песиләр гаиләсенә кергән башка хайваннардан аермалы буларак, арысланнар төркемнәргә, дөресрәге прайдларга берләшеп яши. Бер прайдка гадәттә 2-3 ата, дистәләгән ана арыслан һәм берничә арыслан баласы керә. Ауга ана арысланнар гына чыга. Хайваннар патшасы прайдны йырткычлардан саклый. Ата арысланнар ана арысланнардан зуррак гәүдәләре һәм матур озын яллары белән аерылып тора. Тагын ата арыслан бик көчле итеп аралдый белә. Аның тавышы 8 километр ераклыкка ишетелә. Арыслан бик тиз йөгерә. Аның тизлеге сәгатенә 81 километр. Ләкин йөрәге кечкенә булганга, аңа озак вакыт йөгереп йөрү авыр. Шуңа күрә ауга чыккач, ул корбаннарын көтеп, әкрен генә яшеренеп утыра. Аннары аңа кискен һөҗүм итә. Арыслан зебра, антилопа, буйвол кебек хайваннарны аулый. Кайвакыт су сыерына һәм хәтта зур-зур филләргә дә һөҗүм итә. Эре җәнлекләрне тота алмаса, кошлар һәм вак рептилиялар белән туклана. Ана арыслан 2-3 елга бер тапкыр бала таба. Ул бик кайгыртучан әни. Бала табар вакыты җиткәндә, ул прайдтан китә һәм үзенә ышык урын эзли башлый. Гадәттә 2 килограмм авырлыктагы 6 арыслан баласы туа. Йырткыч хайваннар һөҗүменнән саклану өчен, ана арыслан балаларын берничә атна сайын яңа урынга качыра. Һәм бары тик нәни арысланнар үсеп, тәпи йөри башлагач кына аларны прайдка яңадан алып кайта. Арысланны джунгли патшасы дип татыйлар. Ләкин бу дөрес түгел. Ул тропик урманнарда түгел, кырларда һәм тигезлекләрдә яши. Аны Африкада һәм Һиндстанда очратырга мөмкин.